Ой кызы Зөһрә. Бу хәл борын заманнарда, әллә кайчан булган. Ул чорларда ой мөлдерәп тын күлләргә тулган. Бер сәгатьтә чәчәк аткан бакчаларда гүлләр. Балалар да ой үсәсен отна үскән диләр. Ул йылларда йолдызлар да шиксез зәңгәр күктә көн иткәннәр кешеләрнең һәр теләген үтәп. Бәлки әле һаман шулай көн итәдер алар. Бер йолдызны сайлап ал да, теләк теләп кара. Шул борынгы чорда инде, ерак бер авылда бер кечкенә кыз яшәгән. Һәм билгеле, ул да ай үсәсен отна үскән. Тик барыбер һаман үсеп буйга җитә алмаган, нәни булып калган. Үсеп җитсә, ул качып та китә алыр иде. Бу хәлләр дә бәлки әле булмый калыр иде. Ләкин ул кыз нәни булган. Һәм бары тик шуңа өйләренә су ташыган төнлә туңа-туңа. Шул су белән идән юган, чәй кайнаткан икән. Көн эшләгән, төн эшләгән ул кыз бик интеккән. Интегүе бер хәләле. Шуңа өстәп тагын әнисе дә, апасы да үги булган аның. Үз кызына үги әни эш кушмаган имеш. Үзе дә бик эшләмәгән. Кем эшләргә тиеш алар эшләмәгән эшне? Кемне кушсын эшкә үги әни? Бар авырлык үги кызга төшкән. Онытканмын. Үги кызның исеме бар. Зөһрә. Ни булса да үги әни Зөһрә дип җикерә. Зөһрә, әрәм тамак, ялкау. Әллә төне буе йокламакчы буласыңмы? Әнә төпсез кое, колагыңа киртлә юнсез. Таң атканга кадәр шул коены күзеннән үк тутырмасаң әгәр, аягыңны да атлатмам бусагымнан. Ишет, бетмәс монда әрәм тамак, ялкау синең ише. Нәрсә дисен инде Зөһрә? Тора исе китеп. Төпсез булгач, ул коены ничек кенә итеп тутырсын ул төн эчендә? Менә сиңа бәлә. Үги әнисе шуны да белмим икән әллә? Белмидер дә. Ул мәктәптә укымаган ләса, диеп Зөһрә иңнәренә көянтәсен аса. Атлый Зөһрә урман аша. Төне шундый тыныч, артык тыныч. Андый төннәр бигрәк тә куркыныч. Тиз-тиз атлый, бик ашыга, үлән арасыннан аңа дию җен пәриләр карап торган сыман. Күл буена җиткәч кенә тирән сулыш ала. Һәм күлдәге мөгъҗизаны күреп хәйран кала. Тын төннәрдә күл суында ай коена имеш. Тирән уйга бата Зөһрә, айга баккан килеш. Ай коенып туйганнан соң мине күрсә иде. Әйдә Зөһрә, бергә күккә меник дисә иде. Шулай дисә, мин әлбәттә каршы килмәс идем. Инде бүтән төннәр буе суга йөрмәс идем. Авыл халкы шул чагында гыйбрәт итеп, әрнеп бер-берсенә сөйләр иде инде бу хәлләрне. Шулай диеп, уйлый-уйлый, төне буе Зөһрә төпсез кое авызына күлдән су китерә. Су китерә, караңгыда куркып бетә тамам, артыннан гел-җен пәриләр куган кебек аңа. Ай, инде йолдызларны җыеп шиксез күктән тын да алмый Зөһрә кызны күзәтә икән. Төнбоеклар арасында күлдә иде бая, хәзер кое кырыеннан кызга якыная. Күпме генә су китермә, тулмый шул төпсез кое. Сискәнә Зөһрә, кемнеңдер җылы карашын тоеп. Кое төбеннән, тирәннән ай карап тора. Яктыра кое. Зөһрә дә кинәт яктыра. Таң атканчы диеп Зөһрә күлгә ашыга. Куйга төшкән айны ул коткарыр шунда. Кое мөлдерәмә тулгач, су белән төптән күтәрелер айда. Өскә һәм менәр күккә.
Хәйләкәр ай Зөһрә киткәч куйдан чыга, һәм эндәшә шыпырт кына йолдыз таң чыга. Таң атканда син Зөһрәнең теләген үтә. Мин аны монда биектә тилмереп көтәм. Үзен коткарыр урында ул бит күр генә айны коткарам дип һаман суга йөгерә. Таң йолдызы үсмер йолдыз, тик тормас үзе. Тәмам туйган икән күктә бер эшсез йөзеп. Төн туқымасын йырткан да, шул кисәкләрдән күлгә кадәр ныклы гына бер баскыч үргән. Карый Зөһрә исе китеп. Айдан туп-туры, әллә баскыч төшә күлгә, әллә таң нуры, ай кабат урынында тора елмаеп. Әйтерсең ул тик аныкы, Зөһрәнең ае. Жылы итеп ай елмая, һәм инде менә таң атканчы дип ашыгып кыз айга менә. Шул төннән соң җирдә аны күрмәгән беркем. Авыл халкы, туганнары бүленеп төркем-төркем җир бетереп эзләсә дә, көянтәсеннән кала, җирдә Зөһрәнең эзен дә таба алмаган алар. Әллә чынлап булган бу хәл? Әллә инде чи ялган, ләкин халык хәтерендә Зөһрә кыз шулай калган. Тик син сүзләргә ышанма. Үзең тикшереп кара. Тулган айда кыз сүрәте. Ул һаман суга бара. Бар йолдызлар сүнгәч, таңда һаман бер йолдыз көлә. Ул йолдызны дөрес булса, Зөһрә йолдызы диләр.